Hayırlı erте Туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Казан вертолет заводында яңа җыю цехы һәм һөнәри белем бирү үзәге төзелә. Бөек композитор истәлегенә Казанда Рөстәм Яхинның 100 еллыгына багышланган иске алу кичәсе узды. Ата-уру Юлия Арташина безнең ярдәмгә мохтаҗ, дәваларга акча кирәк. Казан вертолет заводында яңа җыю цехы һәм һөнәри белем бирү үзәге төзелә. Әлеге объектлар төзелешенә старт бирелде. Тантанада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Яңа производствода заманча җиһазларда машиналарны өзлексез җыю бурычы куела. Хезмәт җитештерүчәнлеге югары булыр дип көтелә. 650 укучыга исәпләнгән һөнәри белем бирү үзәге авиатөзелеш тармагына пилотлар һәм белгечләр әзерләргә тиеш. Соңгылары вакытның күп өлешен заманча станоклар янында үткәрәчәк. Ике корпусны да 2024 елның язына тапшырырга планлаштыралар. На наших глазах проходит глубокая модернизация предприятия. Это совершенно новый завод. Мехобработка, агрегатное производство, малярка. И вот цех окончательной сборки, наверное, он был уже построен в 1953 году. Он не отвечал тем задачам, которые необходимы для современного вертолетостроения. Вот мы получаем, во-первых, цех окончательной сборки, но самое главное, здесь будет создан центр профессиональной подготовки. Гражданнарның айрым категорияләре өчен коронавирустан мәҗбүри вакцинация турындагы карарны үтәүнең срогы якынлашты. Вакцинация узарга тиешле хезмәткәрләр 9 ноябрьгә кадәр беренче прививканы ясатырга тиеш иде. Прививка ясатмаучылар эштән читләштерелә яки дистанцион форматта эшли. 7 декабрьдән яңа коронавирустан вакцинаның икенче компонентын алмаучылар эштән читләштерелә. Республика районнарында бу процессның ничек баруын тикшерү дәвам итә. Роспотребнадзор белгечләре мәгълүмати системалар аша кайсы тармакларда вакцинациянең сүлпән баруын ачыклап, беренче чиратта шуларга тикшерү белән килә. Россия президенты Владимир Путин берничә тапкыр Россия халкын ковидтан прививка ясатырга чакырды. Ул массакүләм вакцинациядән башка коронавирус пандемиясын җиңеп булмаячагына игътибарын юнәлтте. Юлия Арташинага ашыгыч ярдәм кирәк. 10 айлык сабыйның әнисендә 4нче стадиядәге ашказынның яман шеше. Хәзер ул Германиядә Юлияның гомерен коткарып калу өчен махсус препаратлар белән дәвалыйлар, аларны сатып алуга акча кирәк. Нәни Богдан әнисен бик сагына. Малай әнисенең фотосурәтләренә озак карап тора. Сабыйның әнисен 1 айдан артык күргәне юк инде. Юлия Арташина Германиядә дәвалана. Аның өчен бу соңгы өмет. Диагноз 4нче дәрәҗәдәге ашказаны яман шеше. Хәле көннән-көн авырая бара. Дәвалануга кирәкле 20 миллион сум акча әле җыелып бетмәгән. Югры хәйрия фонды ярдәме белән Германия клиникасы Юлияны дәваларга алынды. Дәвалауга 7 миллион ярым сум җыелды. Социаль челтәрләрдәге марафоннар шулай ук сезнең ярдәм белән шулкадәр акча тупланган. Мне очень хочется жить и проводить каждую секунду своего времени с моим сыном. Для меня сейчас каждая секунда, она очень ценная. Юлия 3 курс химиотерапия курсын ала. Препаратлар махсус лаборатория шартларында әзерләнә. Дарулар өчен якын арада түләргә кирәк. Югыйсә фармакология компаниясе аларны клиникага бирүдән туктата. Яшь хатынның гомерен саклап калырга кирәк. Дәвалануны үзәргә ярамый. Өстәмә тикшерүләр үткәрү өчен тагын 20 000 евро акча кирәк була. Кирәкле сумманың бер өлеше җыелган инде. Тагын 1 миллион 300 000 сум кирәк. Бүген акча җыюның соңгы көне. Юлия кирәкле сумманы җыеп бетеп, тиешле дәвалау курсын алуына өметләнә. Дәвалау курсын узып, яраткан улы Богданны кочагына алып сөю теләге бик көчле аның. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары.
Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Көньяк тауларыннан алып төньяк диңгезләргә кадәр буыннан буынга күчкән рецепт буенча әзерләнгән натураль продуктлар, нәзакәтле сыйлар Казанның Үзәк универсаль кибетендәге ярминкәдә чын тәм-том. Муллык тәмле ошамлыклар бәйрәме. Кубань Адыгейдан нәзакәтле ит ризыклары, уннар шәтер сыр, кызыл уылдык, шавыча, ак балык, аларны да түгел. Ярминкә бөтен Россиядән экологик чиста фермер ошамлыклар белән тулы. Чавычу беру, да, и брюшки вот беру. Они очень вкусные, очень вкусные. Всегда берем сыр, вообще икра рыба вообще изумительная, белорыбица. Киштәләрдә барысы да бар. Пәһләвә, киптерелгән җимешләр, кайнатма, бал сайлау мөмкинлеге зур. Үләннәр кушылган красодар чәе, аш тәмләткечләр, аджика, теләсә нинди ризыкны телеңне йотарлык итә. Как это ни странно, я выбираю сладости, халву. С удовольствием купила. Очень богатый выбор. Еще есть там вот изделия мясные, армянские, мне очень нравятся тоже. Абхазиядән Камчаткага кадәр ярминкәсе 14 ноябрьгә кадәр Үзәк универсаль кибет сәүдә үзәгендә дәвам итә. Хәзер мәдәният турында. Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концерт залында Казан дәүләт консерваториясе Рөстәм Яхинның 100 еллыгына багышланган «Ышанам» дип аталган концерт уздырды. Тулырак Фәннур Хәсәнов язмасында. Танылган композитор, республика гимны авторы Рөстәм Яхинның тууына 100 ел. Шул уңайдан республикабызда бик күп чаралар үткәрелә. Композитор, пианист, педагог, РСФСРның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, СССРның халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Казан дәүләт консерваториясының почетлы профессоры Рөстәм Яхин истәлегенә багышланган чираттагы иҗат кичәсе аның мирасын саклап килгән Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе тарафыннан оештырылды һәм ул концерт программасы «Ышанам» дип аталды. Рөстәм Яхинның әсәрләре безнең уку программаларында төп урын алып тора, зур урын алып тора. Татар композиторларыннан без яшерен батырып түгел, ул иң күп башкарылучы композитор хәзерге заманда. Ул бит күп кырлы шәхес, талантка ия шәхес. Ул фортепиано эшендә язган, җырчылар эшендә язган һәм инструменталистлар эшендә язган. Менә бүгенге концертта без нинди генә уен коралларында Яхинның әсәрләрен ишетмәбез. Аны трубада да бар, думбрада да бар, скрипкада да уйныйбыз, фортепианода уйныйбыз, җырчылар да уйныйлар, оркестрда уйныйлар. Менә ул безнең теге татар композиторларның әсәрләрен иҗадын өйрәнгән чакта без укучыларга инде менә ул безнең калып кебек, менә шушы үрнәк, менә шушылай булырга тиеш. Безнең музыка белән кичкенә балалар мәктәпләрдә укыганда да аның әсәрләрен өйрәнәләр. Урта белем алган музыка киллиятләрендә, консерваториядә, аспирантурада һәм төрле менә халыкара конкурсларда да аның әсәрләрен башкаралар. Время доказало, что он еще долго, а может быть и всегда будет жив в нашей памяти. Вакыт раслаганча, Рөстәм Яхин музыкасы безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Аның әсәрләре шуның кадәр матур, күңел түренә кереп урнаша да, шунда кала торганнар. Гаҗәеп талантлы шәхес, бик тирән мәгънәле әсәрләр иҗат итте. Аның әсәрләрен беркемнеке белән дә бутап булмый. Мин шуның кадәр бәхетле саныйм үземне, чөнки аның белән бергә эшләдек, 12 яшемдә танышкан идек, гомернең соңгы көненә кадәр аралашып яшәдек. Чыннан да инде Рөстәм Яхинның музыкасы Татарстанда гына түгел, бөтен Рәсәй һәм бөтен дөнья күләмендә яңгырап тора. Бүген biz programımızda Rüstəm Yakinға bağışlanған konsertта инде төрле әсәрләр тыңлаячакбыз. Алар арасында фортепиано өчен әсәрләр мин уйнаячакмын. Музыкаль момент һәм вальс экспромт. Бүтән әсәрләрдә үзенчә авыр, чөнки композитор инде ул музыка эшенә үзенең ничек әйтергә күңелен сала әйе. Һәм безнең максат инде бу композиторның күңелен ничектер ачырга һәм эштәлеген тыңлаучыларга кадәр җиткерергә.
Кичә дәвамында талантлы артистлар башкаруында Рөстәм Яхинның бик күп әсәрләре яңгырады. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Галиҗәнәп шагыйрь дип аталган әдәби-музыкаль кичәләр оештырыла. Алар татар әдәбиятын барлау һәм халыкка таныту максаты белән үткәрелә. 19 декабрьгә билгеләнгән кичә шагыйрь Тукай бүләге лауреаты Илдар Юзеев иҗатына багышлана. Ә хәзер тапшыруыбызны китап сәхифәсе белән журналист Ләлә Зәйнуллина дәвам итә. Илебездә мөһим вакыйга халык санын алу бара. Татарстан Фәннәр академиясының Шихабетдин Мәрҗәни исемендәге Тарих институты Уфа йөзе татарлары һәм татарлар җанисәпләрдә китапларын нәшер итте. Халык санын алу чорында әлеге басмалар аеруча актуаль. Китапларның электрон варианты да бар. Татарлар җанисәптә 16 гасырдан бирле теркәлә. Ул вакытта халык санын исәпкә алу нигездә салым җыю өчен башкарыла. Китапта соңгы 3 гасыр дәвамында Россиядә узган җанисәп татарның көнкүреше тасвирлана. Фәнни популяр хезмәтебез ул турыдан туры менә хәзер бара торган безнең җан исәпкә багышланган. Һәм менә бу китапчыкта без популяр формада Россия дәүләтендә җан исәпләр кашан барлыкка килгән, алар нинди формада булган, анда нинди материал тупланган, аның әһәмияте нидә, менә шун турында без бу китапта популяр формада киң җәмәгатьчелек өчен аңлаешлы формада сөйлибез. Шулай ук айрым бүлектә без монда карыйбыз туган тел мәсьәләсен, ул ничек чагыла переписларда, җан исәп алуларда, төрле елларда кашан барлыкка килә, кашан беренче тапкыр искә алына, һәм гомумән татарлар үз туган телен беләләрме, менә бу мәгълүматта монда күрсәтелгән. Һәм инде тагын бер момент ул урбанизация, ягъни авылдан шәһәргә күчү. Кайсы чордан татарлар авыл халкыннан, күпчелек авыл халкыннан шәһәр халкына әйләнәләр. Менә бу да бик кызыклы мәгълүмат, аны монда бу китапта табылган була. Уфа йөзе татарлары китабында Башкортстанның төньяк көнбатышында урнашкан хәзерге авылларда 18 гасыр башыннан бирле татарлар яшәүе турында мәгълүмат бирелә. Әлеге басмада объектив картина күрсәтелә. 1722-1783 еллардагы беренче 4 дәүләт ревизиясе документлары тарихи яктан ышанычлы санала ди Тарих институтының директор урынбасары Марат Гыйбаддинов. Менә Татарстанның көнчыгыш төбәкләрендә һәм Уфа йөзендә, ул инде хәзерге Башкортстанның төбәкләре, районнары, анда яшәгән татарлар ничек барлыкка килгән, кашан күчеп килгәннәр алар анда, һәм алар чыннан да татарлармы, яисә алар башкортлармы. Менә бу беренче, өченче ниләр җан исәпләрдә анда күренеп тора. Ул вакытта алар әле ясаклы, йомышлы татарлар дип, я типтәрләр дип саналганнар. Димәк, менә бу башкирцы сословиесенә күчү ул шактый соңгы чорның күренеше. Ә инде асылда әлбәттә инде ул төбәкләрдә яши торган татарлар, алар татар милләт вәкилләре булган һәм татарларга хас булган йомышлы татарлар, ясаклы татарлар, я типтәрләр сословиесенә кергәннәр. Менә бу китапта оригиналь документларга нигезләнеп, без бик күп татар авылларының борынгы тарихын раслый алабыз һәм инде хәтта әгәр дә менә шул төбәктә яши торган, я шул төбәктән чыккан татар милләттәшләребез, алар үз гаиләсе тарихын өйрәнергә телиләр икән, алар шулай ук менә үзенең борынгы бабаларының исемнәрен таба алалар. Китап галимнәр өчен генә түгел, татар халкы тарихы белән кызыксынучы хәвәскәр тарихчыларга, нәсел шәҗәрәсен төзү белән шөгыльләнүчеләргә дә зур ярдәмлек. Җанисәп уңаеннан Тарих институты татарлар төрлелектә бердәмлек дип исемләнгән анимацион фильмда эшләгән. 10 минутлык видеода татар тарихы, милләтнең үзенчәлеге чагыла. Дөньяның төрле почмакларына сибелгән милләттәшләребез турында мәгълүмат китерелә. Кайларда гына яшәсәк тә, безне уртак тарихыбыз, уртак мирасыбыз берләштерә. Безнең көчебез бердәмлектә, бердәм булыйк.
Улы буын галимнәргә, әдәбиятчыларга сокланып дуеп булмый. Өлкән яшьтә дә алар гел өйрәнүдә, халык арасында, һаман да иҗат итүдә. Гомерен татар халкына, татар фәненә багышлаган фидакарь затларның берсе Тәлгат Галиуллин. Фәннәр докторы, профессор, әдәбият галиме, язучы, меңләгән студентларның укытучысы һәм остазы ул. Филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында Тәлгат Галиуллинның Татар әреме китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Һәрбер күңелгә җилләр, сулар тавышы күк үзләренең асыл телендә. Мен бу китапны татар әреме дип атадым. Чөнки менә элек-электән татар әреме ул үзе бер яктан ачы, икенче яктан әйтәләр инде кешене сәламәтләндерүгә шактый өлеш кертә дип. Мин аны бик уйлаган юк иде, ышанмыйм, моны издереп әйтә алмыйм инде хәтта. Татар әреме китабының беренче өлешендә әдипнең соңгы елларда иҗат иткән әсәрләре, повестлары урын алган. Икенче өлешендә олы шәхесләр Сибгат Хаким, Гамил Абзал, Мөхәммәд Мәхдиев, Ояз Гыйләҗев һәм Тәлгат Галиуллинның чордашлары, дуслары, остазлары хакында истәлек бәяннәре тупланган. Мөхәммәд Мәхдиев йолдызлыгы дигән әсәрен мин бик яратып укыдым, чөнки Мөхәммәд абый минем остазым, укытучым иде. Алар Тәлгат абый белән бик якын дуслар булдылар. Менә ул безгә студент вакытта лекция сөйләгәндә Тәлгат абый турында мәзә әйтмәндә, аны мактап беренче сүзне әйтмичә калмый иде. Бик якын дуслар булдылар һәм ул дуслыкны шушы татар әдәбият тарихында гәүдәләндереп калдырган өчен Тәлгат абый өчен тагын бер тапкыр рәхмәт. Тәлгат Галиуллин язудан әле дә туктамый, әдәбиятка хезмәт итә. Татар әреме дип бик шундый символикта, бик мәгънәле дә исем белән аталган китап. Галимнең һәр эшчәнлегенең һәр юлында чагылыш тапкан, монда аерым бер бүлек әдәби әсәрләргә, бәян, хикәя, повестларга. Тәкъдим итү кичәсендә КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты галимнәре, Бәйрәм фольклор ансамбле, Илфак Хафизов җитәкчелегендәге Мизгел яшьләр театры, Яшьлек бию ансамбле чыгыш ясады. Халкыбызның мәдәни мирасы гаҗәеп бай. Аны әле тагын да өйрәнәсе, туплыйсы бар. Халык саны буенча Россиядә икенче урында торган милләтнең моңа мөмкинлекләре дә, хукукы да бар. Милләтебезнең күңел киштәләре елдан-ел байый барсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Актуаль әңгәмә сәхифәсе. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татар телен саклауга юнәлдерелгән Татмедиа Junior проектларына 1 ел булды. Шушы вакыт аралыгында ярты меңгә якын кызыклы эчтәлектәге татар телле видеофонд барлыкка килде. Балаларга хәреф тануда ярдәмче күңелле әлифба проекты иң уңышлыларның берсе. YouTube каналда 39 тапшырудан торган проект аерым китап итеп басылып чыкты. Алдагы минутларда шул китапның үзенчәлекләре турында Салават Күпре һәм Сабантуй журналлары баш мөхәррире Зилә Фәйзуллина белән сөйләшербез. Исәнмесез, Зилә? Исәнмесез, хәерле көн. Китап кибетләренә керсәң, әлифбаның нинди генә төре юк. Ә менә күңелле әлифба, ул нинди әлифба? Дөрестән дә бүген көндә китаплар татар телендә бик күп чыгарыла. Алар берсеннән берсе матур, ләкин менә мондый күңелле әлифбаны сез бер кайда күрә алмаячаксыз, чөнки бу уникаль әле татар тарихында булмаган беренче китап. Һәм моның ярдәмендә без балаларга әлифбаны, гомумән хәрефләр дөньясына, уку, белем дөньясына кызыклы, шаян формада кирип китергә тәкъдим итәбез. Менә мин инде күрәм, әлифбаның тышлыгында безгә инде бик якындан, бик таныш булган Зөбәйдә һәм аның әтисе Камал театр артисты Алмаз Гәрәев. Нәкъ шулай, дөрестән дә Зөбәйдәне бүген бу кечкенә генә 5 яшьлек кызны белмәгән кеше юктыр, чөнки ул ел дәверендә безнең Татмедиа Junior проектларында катнашып, күңелле әлифба проектының, YouTube проектының төп герое. Һәм аның белән ел дәверендә без 39 хәрефкә, татар әлифбасының һәрбер хәрефенә аерым тапшыру төшердек, һәм алар балалар арасында шундый әйбәт итеп кабул ителде. Балалар кат-кат сырыйлар, малайлар, кечкенә малайлар гашыйк булалар Зөбәйдәгә. Һәм без түгел беләбез, әлеге проектны караганнан соң алар татар әлифбасын бер кайчан да онытмаячаклар.
Китаптың ішінде корысы килә? Әлбәттә, аның иң тәмлесе, иң кызыгы ішендә һәм без һәм инде хәтта кичкенә генә кулланмада сөйләп китәм, менә шундый ул китап кына да түгел, күрәсезме, кулланма. Баланың беренче китабы. Әгәр дә беренче битендә ул инде үзенең менә матур итеп фотосын ябыштырып куяла, бу Азаматның беренче китабы дип язып та куяла. Менә монда матур белем дөньясы ачылып китә, әлбәттә А хәрефеннән. Һәм күрәсез, монда безнең рәссамыбыз Әлфия Юсупова нинди матур рәсем ясалган, алар бит сайын. Һәм монда бирелгән сүзләрне без әлеге рәсемнән табарга тәкъдим итәбез балаларга. Үзләре дә язалар. Әйе, беренче хәрефләре безләр зур бит инде. Кул әкренләп ияләнергә тиеш язуга, шуңа күрә беренче хәрефләр дә зур, матур булсын. Анасы бергәләп кызыклы уен уйнарга тәкъдим итәбез. Шуннан соң инде мин тәкъдим итәм балага 5ле тырышып язганы өчен 5ле куярга. Менә шундый наклейкалар, шулай ук комплектта һәм монда матур урынга наклейканы ябыштырып та куеп була. Иң кызыгы, иң тәмлесе ахырда. Менә бу QR кодта яшерелгән. Әйе, безнең бит QR кодлы замана. Шулай. Менә бу хәрефне язганнан соң, укыганнан соң инде бергәләп Алмаз белән Зөбәйдәнең монда күңелле хәлләрен карап була һәм бергәләп менә шундый хәрефләрне коткарып, төрле очраклардан алар белән якынрак танышырга мөмкинлек бар. Яш үзенчәлекләренә дә игътибар итик. Ничә яшьтәге балалар өчен әлеге күңелле әлифба? Без мәктәпкә әзерләнү өчен тәкъдим итәбез әлеге китапны. Инде без бүгенге көндә беләбез, балалар инде күплектә укырга, хәрефләр генә түгел, укыга, яза белеп керәләр мәктәпкә. Һәм шуңа күрә 4-5 яшьтә без тәкъдим итәбез китапны. Улар белән рәхәтләнеп шөгыльләнәчәк һәм инде мәктәпкә мөмкин кадәр әзер булып керәчәк. Хәтта беренче класска керүчеләр дә өчендә бу менә дигән бүләк булачак. Шуңа күрә рәхим итегез. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, менә мондый проектлар балалар өчен бик кирәкле һәм һәр вакыт актуаль булачак проектлар. Нәкъ менә Марат Гатов улы Рахметов ярдәмендә бүгенге көндә тормышка шулай әле мин ышанам. Хәрефләрне Зөбәйдә инде өйрәнеп бетте. Бөтен безнең укучыларыбыз, караучыларыбыз белән хәзер инде без әкренләп Зөбәйдә белән укырга да өйрәнәчәкбез. Шул хәрефләрне матур итеп ижекләргә, сүзләргә, җөмләләргә төзәячәкбез. Ягъни инде бу Татмедиа Junior проектының яңа максатлары дип әйтергә кирәк. Әйе, без 2нче сезонга әзерләнәбез, Алла бирсә, һәм Салаватикларда сез белгәнегезчә дәвамлы була. Белмичә мөмкин. Әйе, Салаватикларда башка проектларыбызда дәвамлы булачак. Шуңа күрә үзебез дә бик көтеп торабыз. Инде тамашачыларыбыз, укучыларыбыз да шалтыраталар, сорыйлар, дәвамы кирәк, кайчан була дип. Мин ышанам, Татмедиа Junior һәр вакыт балаларыбыз белән бергә булыр, бергәләп үсербез дип ышанам. Аңлашылды. Безнең әти-әниләре безгә дә бер киңәш булсын иде. Менә бу күңелле әлифбаны кайдан сатып алырга була, кайдан кулланырга буланың белән? Бөтен җирдән дип әйтсәм, нәкъ дөресе булыр, әйме. Иң төгәл мәгълүмат әлбәттә Инстаграмда безнең Салават күпре Сабантуй һәм Салават күпре китап дигән аккаунтларга сез язып төгәл адресларны белә аласыз, хөрмәтле әти-әниләр, әби бабайлар. Татмедиа басмалары сатылган гомумән һәрбер киоскта алар бар, Татмедиа шопта бар. Һәм безнең бик зур яңалыгыбыз, шатлыгыбыз бар. Бүгенге көн вазгыятендә шикләр күп, шуңа күрә интернеттан заказ бирү мөмкинлеге дә бар. Шулай итеп бөтен маркетплейсларда бу китап һәрбер гаиләгә кирәк. Һәрбер баласы булган гаиләгә мин үзем киңәш бирәм. Өлгерегез, алып калырга өлгерегез дип әйтеп торам. Бик зур рәхмәт, Зилә. Үзегезгә рәхмәт. Без дәвам итәбез. Сезне кабаттан Идел Кыямовка тапшырам. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар. Халык санын алу тәмамланырга 4 көн калды. Без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.